Kol ko'tarsangiz әле Тугушевлар kimlar? Тугушевлар? Да. Bütünüz Тугушев фамилия? Әле мәктәптә күбесе. Гаҗәп күренеш. Авылда кая карама Тугушевлар һәм Акчуриннар. Тугушевмы? Ну да. Бу бигъади аңлатыла. Яковлевка авылына 18 гасырда нигез салына һәм аның башында әлеге дә баягы Тугушевлар һәм Акчуриннар нәселе торган. Тугушевлар калган булган. Ну, Тугушевлар гына күп була, Акчуриннар да, ну, основной Тугушевлар да. Ну, бәлки Тугушевский клан больше булган, алары шулай калган. Ну, яхшыра бара була бу. В данный момент примерно үнгә күрше булар да шулай бара. Кемдә качылар эшли, качылар эшләми ул инде. Бурында эшләмәгән, харда эшләми. Яковлевка бүген Саратау өлкәсенең иң зур татар авылы, 1700 кеше яши. Авыл үзәгендә 2 катлы мәчет. Җомга көнне вагыз алдыннан мәхәллә халкы авылдагы хәл итәсе мәсьәләләр хакында фикер алыша. Җомга көнне авыл гөрләп тора. Күрше урамда базар эшли. Кемдер казылык сата, кемдәдер яшелчәләр һәм үсентеләр. Чәчәкләр. Алалармы соң? Алалар. Үдән күп саттык. Үзегез үстердегез, моннанмы сез? Шушы авылданмы? Да, моннан. Кемнең акчасы бар, бик яхшы. Кемнең акчасы юк. Шузрак әйберләр. Ну да. Нәрсәләр сатып алдыгыз? Вот нидән, Муравейдан, Чебеннән. Бүтән кирәк-яракны табып була. Ну да, везде зат бар акчаңа. Базарда кием салым да очратырга мөмкин. Иң түрдә милли киемнәр, татарча дини китаплар. Kuranlar, kitaplar, her birisi big yakşı. Mısırmaskiler. Китапларны каян аласыз сатып? Kazanlar, Казаннан китерәсез? karıştı. Kazanlar barıp bitiririz. Satarız sayga, kalıkka. Түбәтә ничәсен? Ну, разными да, разные халклар инде. Не обязательно данилери. Değerlileri 500 рублей, 400 рублей. Башка авыллар белән чагыштырганда, Яковлевкада демографик упкын күзәтелми. Бу моңа кадәр күрсәтелгән Дергач районы авылларыннан шактый аерыла. Далалы урын түгел, яңгырлар да вакытында явып тора. Балалар бакчасында хәзер 40 бала тәрбия ала. Быел 12 мәктәпкә китәчәк һәм яңадан 18 бала киләчәк. Бу мәктәп Габдулла Тукайның әсәрләрен балалар үзләре сәхнәләштергән. Хәзер мәктәптә 179 бала белем ала. Дөрес, күпчелек фәннәр русча укытыла. Татар теле дәресләре безнең мәктәптә 1-нче сыйныфтан алып 10-нчы сыйныфка хәтле укытыла. Атнасына 3 дәрес. Балалар бик яратып укыйлар. Ата-аналар да бик риза. Балаларыбыз төрле конкурсларда катнаша, шулай конференцияларда катнашалар, түгәрәкләргә йөриләр. Нәтиҗәләребез сөйләрлек, күрсәтерлек бар. Менә күптән түгел безнең Акчурина Альфия исемле укучыбыз халыкара олимпиадада катнашты, призер булып кайтты. Менә шундый горурлык бездә бар безнең быел. Без килгәндә балалар каникулга әзерләнә иде. Шәңгәрисезме? Көтүгә? Юк, бездә бозаулар юк. Бузаулар юкмы? Юк. Нәрсәләр бар соң монда? Тавыклар. Мин үзләрендә навоз сарытам. Бакчада эшлисең инде күбитер. Тугушевлар, Акчуриннар күп булгангамы, авылда һәркемнең үз кушаматы бар. Жаббар. Жаббар. Шампа. Шелен. Борща. Шам-шам. Кастыр. Важай. Лагун. Яковлевка авылында яшәүчеләр өчен исем-фамилиягә караганда кушаматлар күпкә мөһимрәк роль уйный һәм моны авыл зиратында ачык күрергә мөмкин. Кабер ташларында, әлмә такталарында исем-фамилиядан тыш әле кушаматлар да күрсәтелгән. Мәсәлән, Тугушев Юсуф Харисович Каз кушаматлы җәяләр эчендә. Тагын бер мисал, Кешев баба улы Рифат Зәйни дип язылган. Һәм бу күпчелек кабер ташларында шулай һәм авылның иң үзенчәлекле ягы булып тора.
Яковлевка авылы эшмәкәрләр белән дан тота. Шуларның берсе тукымлы атлар үрчетүче Рушан Тугышев. Аның эшчәнлеге һәм авылны яшәтер өчен көч биреп торуы турында киләсе репортажда тәкъдим итәрбез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау өлкәсе, Яковлевка авылы.